Так, do'stlar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xayrli kech. Soat 12 21 minut o'ta. Men решил речь толкнуть, короче говоря. Чуть-чуть начал новости слушать. Ну, уже нechta kundan beri bit endi isteriya. Bugun da ozgina streamda bit endi so'ladim. Sibirda butun mol tovarlarni so'yalar. Boshqirdistonda da nimadir rayonda dedim bit endi o'qidim. Qo'shtoq bayramni Kugarchin или nimadir rayonda endi. Короче говоря, сыерларны, мал туарларны үтерәләр. Монда, наверное, мен шулай дип уйладым. Все-таки ниндидер есть, конечно, подвох в этом. Или халыкны мискин итеп калдырырга уйлыйлар, или все-таки шул мин әйткән кебек армиягә җибәрергә потом ирләрен. И создать искусственный голодомор опять. Создать, так сказать, гнилое, так сказать, рабовладельческое, так сказать, строй. Этот феодальный колониализм. Не знаю, как это вообще можно назвать. Шунарга мои, так сказать, видения такие. Башкортстан мен Татарстанда. Безгә эфирда да әйттем, и анарга хатлы да әйтәм һәр вакыт. Башкортстан мен Татарстанда в первую очередь бездә булырга тиеш шул агросистема, мал-туар белән шөгыльләнергә, авылларга кайтырга. Mana шул әйберләрне без беренче урында алып барырга тиеш булабыз. Беренче урында. Без шул нәрсәне эшләмәсәк, без теге үзебезне башкорт һәм татар халкына милләтебезнең горур-гадәтләрен, горыф гадәтләрен нәрсәкәй җай-җаена куйган кеше булмыйбыз. Шуны без куярга тиеш булабыз. Шуның өчен безгә иң мөһим менә шул безне авылларны урынына китерергә. Без шул нәрсә өчен без көрәшергә тиешбез. Без үзебезне милләтне, тарихны дигән кебек без нык иттереп тотып, менә шул нәрсәне без алып килергә уйлыйбыз. Шул азатлык белән, шул независимость белән, шул нәрсәкәй үзебезне каршылыгыбыз белән Мәскәүгә. Мәскәүдән котылу сәбәпләре бик күп. Менә шул беренче сәбәпләрен сезгә 100 мәртә әйтәм мин, авылларны урыныбызга кайтарырга, үзләребезнең җирләребезне тартып алырга һәм Мәскәүне куып чыгарырга. Так говорится, күтенә тибеп. Шунарга безгә срочно басырга кирәк, дуслар. 3 минут где-то сөйлим, чтобы оно попадало под шот. Так что по 3 минуты буду говорить.